Bugün Мәдәният йортында авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көнен билгеләп уздылар. Районыбыз инде элек-электән авыл хуҗалыгы буенча алдынгылар рәтендә иде һәр вакыт. Хәзер дә Аллага шөкер, быел да бик матур күрсәткечләр белән шушы бәйрәмгә без килдек. Быел biz инде 140 мең тонна ипи җыеп алдык. Уртача уңыш 35 центнер. Бу инде бик яхшы күрсәткеч. 190 тонна сөт савабыз көненә, узган елга белән караганда 40 тоннага күбрәк, уртача бер сыйырга 20 килограмм тәшкил итә. Мондый уңышларның булганы юк әле безнең. Бәйрәмдә хезмәт алтынларына бүләкләр тапшырылды. Бәйрәм сәнгать осталарының концерты белән үрелеп барды. Ел егіншілікте әр гектардан 41,4 сетлер өңір жиып алып, тулай жиынны 50 мең сетлердан арттырдық. Бұл біздің Тукай қожалығында соңғы 20 жылда ең зор көрсәткеш. Бүгінгі күнде біз сиырға 20 литр аяғын су сауыз, біз жыллық соғымны берған сайын бір башқа 8 мең килограммға жеткерге тырышамыз. На сегодняшний день работаю технологом по воспроизводству сельхозживотных. В этом году участвовали в конкурсе технологов по воспроизводству на всероссийском конкурсе. Заняли почетное 3-е место. Официально 78 жылдан бері істеймін. Мектепте 73 жылдан мектепте істей башлаған, мектеп елларында грузчик болып істей башлаған еді. Сонан бері сол хозяйствода 18 жыл комбайнда, түп профессиям шақыр. Биылғы жылда Аллаға шүкір, уңышларыбыз да яхшы. Гектарынан 40 центнер зерновойлардан алдық. Һәм мына көнбагыш сугабыз бу көннәрдә көнбагыштан 22 центнер уңыш көренә. Әле сугасылар алды. Мин җәй көне әнигә булышып йөрдем, бозаулар караштым. Мин көттем тоналар әти белән. Атта йөрергә өйрәндем 3нче ел. Бәйрәмдә катнашкан авыл хезмәтчәннәренә татар эстрадасының якты йолдызы Иркә үзенең җырларын бүләк итте.